والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Алла Субхану ва Тааля тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны, биргән сәдакаларыбызны, үткәргән ифтарларыбызны кабуллардан кылсын. Гөнаһларыбызны ярлыклауга һәм Аллаһка якынаюга бер сәбәп булса иде. Ә менә әлхәмдүлиллә, мусульман кешесе һәр вакытта да кызыксынырга, үзенә сораулар бирергә тиеш. Ничек итеп мин Аллаһка якыная алам? Ничек итеп мин гыйбадәтемне дә тагын да камилләштерә алам? Чөнки безнең һәр вакытта да шундый сорау туырга тиеш. Менә намазым ничек саваплырак була? Ничек минем уразам камилрәк, дөресрәк була? Нинди гамәлләр кылырга кирәк? Аллаһы Тәгалә шушы гыйбадәтләрдән риза булсын дип. Менә дөньяви мисаллар китергәндә дә, менә без Өебезгә, бүлмәбезгә берәр ремонт ясарга ниятләсәк, без бит инде сораштырабыз, шулай бит? Кайсы материал белән эшлим икән, кайсы обой алыйм икән, кайсы краска белән буйыйм икән, кайсысы сыйфатлырак, кайсысы озаккарак җитә, кайсысы чыдамлырак, шулай бит? Машинаны төзәтергә уйласак та, теге запчастен кызыксынабыз, кайсысы оригинал, кайсы китайский гына, шулай бит? Механикны да эзлибез без, кайсы яхшырак ясый икән, кайсы инде әле-хөлейле генә. Менә динебездә дә шулай ук без сорарга тиешлебез. Менә Рамазан аена кердек. Менә ничек итеп минем уразам саваплырак, камилрәк, дәрәҗәлерәк була. Менә Пәйгамбәр саллаллаху сахабалар шундый сораулар сорый торган булганнар. Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган бер хәдистә сораганнар: "Фәәйю саимина әгъзам әҗран" дип. Кайсы ураза тотучының уразасы әҗерлерәк, саваплырак Аллаһ каршында дип. Карагыз, сахабалар нәрсә сораганнар, шулай бит? Менә без дөньяви мәсьәләләрне кызыксынабыз, сорыйбыз бит. Сахабалар дөньяны гына түгел, әле ахирәтләрен дә алга куеп сорый торган булганнар. Менә нәрсә сон минем уразамны камилләштерә, әҗерлерәк, саваплырак итә дип. Хам Пәйгамбер саллаллаху әйткән, җавап биреп, "Әксәрухум лиллаһи зикран" дип. Кайсы ураза тотучы ди, Аллаһны күбрәк зикр итә икән, шуның уразасы ди саваплырак, камилрәк, дәрәҗәлерәк була ди. Димәк, менә кичәге дәрестә инде алганыек, шулай бит, нәрсә уразабызның савабын киметә, уразабызны юкка чыгара ди. Ә бүген инде алачакбыз, нинди гамәл кылсак, уразабыз тагын да саваплырак, камилрәк була. Нәрсә диде Пәйгамбер саллаллаху Ураза тотучы ди, әгәр дә Аллаһны күбрәк зикер итә икән, Аллаһны искә ала икән ди, шуның уразасы саваплырак, камилрәк була диде. Менә Аллаһны зикер итү, аны һәр вакытта да мактап истә тоту. Мәсәлән, хәлләрең ничек? Әлхәмдулилла, Аллаһка шөкер, Аллаһның бар биргәненә шөкер йөреп торабыз. Уразага кердемме? Әлхәмдулилла, Аллаһның ярдәме белән тотып чыгырга насыйп булсын ие, тотырга ниятләдем. Берәр нәрсә эшләргә уйладың икән, менә Аллаһ теләсә, иншалла, Аллаһ насыйп итсә, шунда барып кайтасыем, Казанга мәсәлән. Шушы сәүдәне башлыйсыем. Шуны эшләргә ниятләдем әле. Раббым инде бул дип әйтсә, булачак дип. Ягъни нәрсә генә эшләсәң дә Аллаһны истә тотабыз. Менә ни өчен соң Аллаһны шулай истә тотырга? Аллаһны истә тоту һәр вакытта да сүзебезгә Аллаһны кертү. Әлхәмдүлиллә, Аллаһка шөкер дип, иншалла Аллаһ теләсә дип, кара бу нигъмәтләрне күпме Аллаһ Тәгалә нигъмәт биргән дип, һәр вакытта Аллаһны мактау, данлау, зурлау, паклау барча кимчелекләрдән дә. Аллаһны менә шушы зикер итү була. Һәм Адәм баласының менә күңеленә, менә ничек балыкка су кирәк бит, адәм баласына да Аллаһны зикер итү, балыкка су кирәк булган кебек, Аллаһны зикер итү кирәк. Аның күңеле Яшәсен өчен, күңеле, калебе, йөрәге үлмәсен өчен. Алла субхану ва тааля Коръәндә бик күп җирләрдә шушы Аллаһны зикр итүне ассызыклый. Бик күп җирдә я әйюһәлләзина аману ди. Эй иман китерүчеләр ди. Кемнәр Аллаһның барлыгына, берлегенә ышана, инана икән, шуларга Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Узкурулла зикран кәсира. Аллаһны күп итеп истә тотыгыз. Ягъни Аллаһны күп итеп зикр итегез ди. Аллаһ Тәгаләне күп итеп мактагыз ди, тәсбих әйтегез ди, тәхмид әйтегез ди, тәхлил әйтегез ди. Ягъни әлхәмдулилла, субханалла, Аллаһу акбар, ла илаһ иллаллаһ. Аллаһка шөкер, Аллаһка барча мактау, Аллаһ биргәнгә була. Менә Дөньядан да бер мисал. Берәр дустыбыз, күршебез булсынмы анда, берәр туганыбыз булсынмы, безгә өй төзергә булышты икән, эшкә урнашты, урнашырга булышты икән, яки башка күп төрле изгелекләр тиде икән, без аны гел мактыйсы килеп тора, шулай бит? Яхшылыгы тигән өчен гел аны кеше арасында да Үзе каршында да, әлхәмдулилла, менә син инде Аллаһка шөкер, шундый күңелең изгелектә, гел ярдәм итәргә телисең дип. Яки берәр баланы, мәсәлән, укытучылар, мәсәлән, укыта икән, өй эшен хәзерли икән, әдәпле икән, тырыша икән, гел мактысы килеп тора. Башка балалар арасында да, башка укытучылар каршында да шул хәтлек тырыш инде, шул хәл әдәпле инде, шул хәтлек сүзне тыңлаучан инде дип. Ни өчен? Менә ул кылган яхшылык өчен. Ә карагыз, Аллаһы Тәгалә безгә күпме яхшылык кыла, күпме нигъмәт бирә. Санап бетергесез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһ сезгә биргән нигъмәтләрен саный башласагыз ди, санап бетерә алмыйсыз. Бер без бер секундта Аллаһсыз тора алмыйбыз. Менә Аллаһ Тәгалә монда кислородын гына кысып куйсын шулай бит. Без һәр вакытта да ежесекундно Аллаһка мохтаҗбыз. Аның һавасына мохтаҗбыз, аның ризыгына мохтаҗбыз, аның суына мохтаҗбыз. Шулай бит? Аның җиренә мохтаҗбыз. Һәр вакытта да без Аллаһка мохтаҗбыз. Аллаһсыз бер Аллаһның нигъмәтеннән башка без берничек яши алмыйбыз. Шуңа да без аны һәр вакытта да мактарга кирәк. Һәр вакытта да. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһны күп итеп мактагыз ди һәм карагыз. Вәсәббиху букратан васила ди. Көннең ди әүвәлендә, ягъни әүвәлендә, көн башлану, кояш чыгыр алдыннан да ди, һәм ахырында да аны мактап тәсбих әйтегез ди. Кояш баеганнан соң да. Ягъни безнең бит инде бар иртәнге, кичке зикерләр. Менә сезгә өләшкән инде кечкенә генә китаплар, көн саен көндә укыла торган зикер догалар. Менә анда бар шундый бүлек, иртә белән һәм кич белән әйтә торган зикерләр. Менә бу иртә һәм кич әйтә торган зикерләр мөселман кешесе кояш чыгар алдыннан һәм кояш батыр алдыннан яки кояш баткач шушы зикерләрне укырга бурычлы. Ни өчен? Чөнки монда Аллаһы Тәгаләне иртә белән дә, кич белән дә мактый торган, тәсбих әйтә торган зикерләр, сүзләр. Шуңа күрә менә безгә бигрәк тә Рамазан аенда күнектерергә кирәк шушы иртәнге, кичке зикерләрне әйтергә. Һәм Аллаһы Тәгаләне менә зикер итү, беренчесе белдек, уразабызны саваплы итә, дәрәҗәсен күтәрә. Һәм әле икенче, Аллаһ белән һәр вакытта да аны мактап, данлап, зурлап торабыз икән, Аллаһы Тәгалә дә безне истә тотачак, безнең догаларыбызга, безнең теләкләребезгә җавабын ирештерәчәк. Аллаһ Субхану ва Тәгалә нәрсә ди? Бәкара сүрәсенең 152 аятендә Фәзкуруни әзкуркум ди. Мине искә алыгыз, мин дә сезне искә алырмын ди. Вашкурули ва ла такфурун. Миңа шөкер итегез, ди, мин биргән нигъмәтләремә, ди, канәгатьсезлек күрсәтмәгез, ди. Кызганычка каршы без шөкер итмәскә яратабыз, шулай бит? Туйдырды инде шушы һаман бер төрле ризыгы, бер төрле күлмәге, бер төрле һава торышы, шулай бит? Без белгән нәрсәдер, ошамый нәрсәгә зарланабыз, Алла Тәгалә әйтә, юк, ди. Канәгать бул, ди, мин биргән нәрсәләрдән, ди. Һәм нәрсә ди? Вәлә такфурун ди. Нигъмәтләремне инкар итмәгез ди. Кайбер кешегә әйтәсең, менә әлхәмдулилла шөкер ит. Шушы булган йортыңа, йөри торган машинаңа, арзанлы гына булса да, кечкенә генә йорт булса да. Ул нәрсә ди? Разве бу йорт инде ди. Кара ди, күршенеке ике этажлы ди, минем инде монда ди. Кеп-кечкенә ди. Кара күрше ди, инде Камрида йөри, мин инде бер хәерче генә Грантада йөрим ди. Шулай бит, зарлана. Аллаһ Тәгалә инкар итмәде. Шөкерсез итмәде. Чөнки бар бит әле кешеләр гомумән машинасыз, бар аяксызлар. Шулай бит, коляскада утырып йөрүчеләр, бар таяк белән йөрүчеләр. Әле шөкер, әлхәмдүлилләһ, синдә мондые бар. Бар әле вообще йортсызлар, синдә әле мондые бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шөкер итегез ди. Һәм нәрсә ди, нәрсә әйтәсе әле? Зикер итегез ди, мин дә сезне истә тотырмын ди. Мин дә истә тотырмын дигән сүз нәрсә ул? Догаларыбызга җавап бирәчәк Алла Субхану Тәгалә. Берәр нинди проблемага юлыкса, шушы проблеманы чишергә юлларын ачачак. Менә адәм баласы шундый шөкерсез бәндә ки, рәхәт чагында аңа Аллаһ кирәкми. Менә йөгереп торганда, шулай бит, авыртмаганда, барысы да эше булганда Аллаһ кирәкми аңа. Авыртса да әле Аллаһ кирәкми. Таныш врачы бар икән, акчасы бар икән, связе бар икән, аңа да әле Аллаһ кирәкми. Ярар, врач бар әйтәм, дәвалый ул мине, акчам бар, операция ясатам, нәрсә монда ди. Шулай бит. Әйтәсең, Аллаһтан сора. Шифа бирер, аһа, бирер сиңа Аллаһ. Кая ул, кем күргән, кем тотып караган баран, шулай бит. Тәкәбберләнә. Ә менә ди, врач та, акча да, связьлар да булышмый башлагач, нишли? Башы иелеп инде кулын күтәрә. Мәчеткә килә анда. Я, хәзрәт, берәр ничек инде, ничек микән, ничек үзгәрим микән? Әле болай килсә, әлхәмдүлилләһ. Кайберәүләр сихерчегә, экстрасенска бара, тагын да адашканнан адаша. Әле мәчеткә килсеп, иманга килсә, әлхәмдүлилләһ. Но Аллаһы Тәгалә инде рәхимле. Кичереп, гафу итеп, җавап та бирергә мөмкин, шифасын да иңдерергә мөмкин, җибәрергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә рәхимле. Шулай ук Аллаһ Тәгалә сынарга да мөмкин күпмедер вакытта син теләгәнеңне бирмичә. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә ди? Тәарраф иля Аллаһи фи рахай, яърифука фи шиддә ди. Рәхәт чагында ди Раббыңны таны ди. Авыр чакта Раббың сине ди онытмас ди. Ягъни авыр чагында Аллаһы Тәгалә нишләмәс? Догаңа догаңны җавапсыз калдырмас. Күрә кайбер кеше әйтә менә, сорыйм, сорыйм, юк инде ди. Җавап килми ди. Ә йөгереп торып, рәхәт чагында Аллаһны истә тоттыңмы? Бисмилла, әлхәмдулилла, Аллаһ теләсә, Аллаһка тапшырып, Аллаһтан өмет итеп, Аллаһтан сорап башладыңмы? Гадәттә сәламәт булганда юк шул. Аллаһ кирәкми безгә. Проблема юлыксак, бәла-каза килгәндә генә без Аллаһны искә төшерәбез. Әмма адәм баласы һәр вакытта да Аллаһ белән күңеле бәйле булып, аны зикр итәргә тиеш. Менә бер галим, бигрәк тә һәр Рамазан аенда. Рамазан ае Аллаһны данлый торган, мактый торган, зурлый торган, күбрәк зикр итә торган ай. Бер галимнең менә шәп сүзе бар. Аллаһны күбрәк зикр итү ди, ул ди күңелләргә шифа ди, йөрәкләргә шифа дава ди. Чынлап та Аллаһны күбрәк зикр иткән саен күңелләр тынычлана, рәхәтләнә. Ә кешене күп итеп зикр итү ди, кеше турында күп итеп сөйләү ди, менә безгә кагыла инде, ул чир ди. Ул ди вирус ди. Һәм чынлап та бит, менә үзегезне сынап карагыз. Менә кайсы мәҗлестән чыгасыз, Аллаһ зикр ителә икән, Аллаһ турында сөйләнә икән, анда шундый рәхәтлек белән чыгасың. Күңелгә тынычлык булып ята. Ә кайсы мәҗлестә гел анда үләксә ите ашадың икән, бу күршене дә, бөтен урамны сөйләп чыктың шулай бит, бөтен классташ калмады анда, ул тегел әйткән, ул болай әйткән, әй, ул шундый, ул мондый, ул тегел әйткән, чыгасың ниндидер авырлык белән. Вроде анда бер вагон инде бәрәңге дә бушатмадың. Особо физик эш тә эшләмә. Но шушы чир, шушы авырту күңелеңне нишли? Тынгысызлый. Аллаһны зикр итсәң, киресенчә. Һәм Аллаһ Тәгалә дә бит нәрсә ди? Карагыз. Рa'д сүрәсенең 28 аятендә. Әлләзина аману ди, кемнәр ди, иман китерделәр икән ди. Вә татмаинна кулубухум би зикрилләһ. Аларның күңелләре, йөрәкләре Аллаһны зикр итеп, Аллаһны истә тотып, Аллаһны мактап, Аллаһны искә төшерү белән күңелләре тынычлана ди. Нәрсә ди? Әлә би зикрилләһи татмаиннал кулуб ди. Һәм дөреслектә дә йөрәкләр ди Аллаһны искә алу белән генә ди тынычлык таба ди. Ә күңел рәхәтлеге дип бүгенге көндә сөйләшәбез бит. Бөтен нәрсә бар вроде. Ә күңелдә рәхәтлек юк шулай бит. Нәрсә ди? Аллаһны зикр итү белән таба. Менә үзегез дә сынап карагыз, менә бер проблема, шуның хәтле мәшәкатьләр күбәя икән, менә тәһарәт алып, ике рәкәгать намаз укып карагыз. Коръән кушыгыз телефондамы, машинадамы, менә үзегез дә сизерсез, аңламасаң да шушы Коръәнне рәхәтлек иңә. Чөнки шушы проблеманы да бирә кем? Аллаһ. Шушы проблемадан да арындыра кем? Аллаһ. Һәм аны зикр итсәң, аннан сорасаң, һич шиксез инде нишләячәк? Аллаһ субхану ва тааля сине арындырачак. Әмма ди Аллаһны ди кемнәр әз зикр итәчәк ди? Менә үзебезнең шуның белән, шушы аят белән формула. Менә мәктәптә формула өйрәтәләр ичи, математикадан, алгебра, геометриядән шулай бит. Шушы формула белән төрле мәсьәләләрне чишә. Менә бу аят карагыз. Вала язкуруну вала язкурунуллах вала язкурунуллаха илля калила ди. Аллаһ Тәгалә мунафикларны ике йөзләрне сыйфатлаганда әйтте. Алар, ди, Аллаһны бик әз зикер итәрләр, ди. Әгәр дә безнең телебездә Аллаһ сүзе әз икән, әлхәмдүлилләләр, Аллаһка шөкер, Аллаһ теләсә, иншалла, лә илаһ илlallah, субханаллаһи ва бихамдихи, субханаллаһил азим. Раббым Аллаһ бул дисә булыр, эшләрбез. Менә шушындый сүзләр әз икән. Һәм Аллаһны зикр итү иң бөек зикрләрнең берсе намаз. Тормышыбызда 24 сәгатькә шушы Аллаһны зикр итәргә рукукта, сәҗдәдә урын юк икән. Көне буе узып китә, Коръәнне дә тотып бер бит укымыйбыз икән. Шулай бит. Көн дәверендә 24 сәгатьтә Аллаһны зикр итәргә бер сәгать тә вакыт таба алмыйбыз икән. Шушы аят турында уйланыйк. Монафиклар да, икейөзле бәндәләр дә Аллаһны бик әз зикер итерләр ди. Әгәр дә көн дәверендә син Аллаһны гомумән зикер итмәсәң, Алла сакласын, менә шушы аяткә эләгергә мөмкинбез. Һәм менә шушы икейөзлектән, монафиклыктан чыгыр өчен безгә киресенчә нишләргә кирәк? Арттырырга кирәк Раббыбызны мактарга. Әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ, ла илаһ иллаллаһ. Һәм әйттек, Аллаһны зикр итә торган иң зур, иң фазыйләтлесе ул намаз. Чөнки намаз Аллаһу әкбәр, Аллаһ иң бөеге дип Аллаһны мактап кереп китәбез намазга. Шулай бит. Фатиха сүрәсе Аллаһны мактау, берәр сүрә укыйбыз Аллаһны мактау. Рукукта Аллаһны мактыйбыз, сәҗдәдә Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, әт-тәхиятта Аллаһны мактыйбыз. Һәм сәлам бирәбез нәрсә Аллаһ Тәгаләне мактау белән. Шулай бит? Намаз иң хәерле зикерләрнең берсе. Шуңа да көненә 5 тапкыр Аллаһ Тәгалә искә төшерергә куша. Аллаһ Тәгалә көненә 5 вакыт безгә билгеләгән Раббыбызны мактарга, Раббыбызны искә төшерергә. Шуңа күрә тормышта иман әһеленең Аллаһка урын булырга тиеш. 23 сәгате безнең өчен бер сәгатте Аллаһны искә төшерергә, Аллаһны истә тотырга, шушы Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләрне шөкер итергә без укырга тиешлебез. Һәм икенчесе, намаздан кала иң хәерле зикер, ул да булса Коръән. Иң хәерле зикерләрнең берсе. Тотып укый алмыйсың икән, яттан. Нинди сүрәләрне беләсең? Фатиханы беләсеңме? Кул хуаллаһны беләсеңме? Кәүсәрне беләсеңме? Фәлакны беләсеңме? Нәс сүрәсен беләсеңме? Аятул Көрсине беләсеңме? Укып йөр һәрдаим. Шулай укып йөрсәң, синең шушы ураза камилрәк, саваплырак була, сыйфатлырак була. Тырышабыз бит менә бу матди әйберләрнең сыйфатлысын, яхшысын алырга, шулай бит? Нишләп без кайгыртмыйбыз әле шушы уразабызны? Нишләп без уразаның әҗерен киметәсебез килә әле? Кешеләр турында сөйләп. Сөйлик Раббыбыз турында, мактыйк аны. Кеше турында сөйләшә башлады икән, күчик. Ярар, Аллаһы Тәгалә хидәят тәүфик бирсен аңа, тәүбәләрен кабул кылсын, туры юлга күндерсен, дога кылыйк. Аллаһы Тәгалә рәхимле, кичерер әле ялгышкан. Шуңа да Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә: "Ла язалу лисанука ратбан мин зикрилләһ." Телең ди һәр вакытта да ди Аллаһны зикр итүдә ди юеш булсын ди. Ягъни телең ди беркайчан да телеңнән ди Аллаһны зикр итү төшмәсен ди. Һәр вакытта да ди. Субханаллах, субханаллахи бихамдихи, ла илаһа иллаллах. Һәм дә менә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи дә әйтте, менә мисал итеп киләсен килә, Бухари җыентында килә торган хәдистә, "Ман кала ла илаһа иллаллах" ди. Кем дә кем ла илаһа иллаллах дип әйтә икән ди. Вахдаху ла шәрика лах. Лахул мулк ва лахул хамд ва хуа аля кулли шәйин кадир. Ягъни ла илаһа иллаллах, Аллаһтан башка бер ни гыйбадәткә лаеклы зат юк. Вахдаху ул гына ла шәрикә аның тиңдәшлек, аның белән чагыштырырлык бер кем дә юк. Лахул мулк, бөтен патшалык, бөтен байлык аныкы гына. Ва лахул хамд, аңа гына мактау. Ул гына ва хуа аля кулли шәйин кадир. Ул гына бар нәрсәгә кодрәтле. Менә кем шушы зикерне әйтә икән ди, көненә ди 100 тапкыр. 100 тапкыр шушыны әйтә икән ди. Ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла, лахул мулк ва лахул хамду ва хуа аля кулли шәйин кадир дип. Көненә 100 тапкыр. Ул ди шундый әҗер алыр ди, 10 колны азат иткән әҗер алыр ди. 10 кол. Чөнки колларны азат итү бик авыр, шулай бит? Элеккеге заманда коллар булган. Әле кол түгел, менә бүген заманда да кадрлар белән проблема, шулай бит? Күпме кешеләр әйтә, эшче таба алмый. Кибеткәме, заводкамы, фермагамы эшчеләр юк ди. Әгәр дә әле ул вакытында килә торган, эчми, сүзне тыңлый, шундый әдәпле эшче була икән, аңа зарплата түләп тә җибәрәсең килми, потому что кадр табу авыр. Ә бу кол, бу бушка эшли, все. Аны азат итү бик иманлы, бик таква кеше генә азат ителә. Ә бу ди шушы зикерне әйтеп ди, 10 кол азат иткән әҗер алыр ди. Һәм карагыз, алай гына да түгел ди, ва кутибат лаху миату хасана. Бу кешегә ди 100 хасана, 100 изгелек язылыр ди. Ва мухитат анху миату сайя. Һәм 100 гөнаһы гафу ителер ди. Вә кәнә ләһу хирзан мин шайтан яумаһу зәлика хәтта юмси. Кем шушыны иртә белән 100 тапкыр әйтә икән, кичкә хәтлек шайтанның вәсвәсәсеннән имин булыр ди. Ягъни шайтан моңа начар уй-фикерләр кертмәс ди. Һәм ди, вәләм яти ахадун би афдал мимма җа бихи илля ахадун амил аксар мин залик. Менә бу гамәлдән дә артыгын эшләүче була алмас ди. Ягъни бу гамәлне кем эшләде икән, бу гамәлне эшләмәгән кеше моны берничек уза алмас ди шушы көндә изгелек белән ди. Иллә дә мәгәр шушы гамәлне эшләп, шушы 100 тапкыр шушы зикерне әйтеп, башка изгелек эшләсә генә бу кешенең шушы изгелеген уза алыр ди. Ягъни менә бу бер мисал. Һәм икенче мисал нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва Субханаллахи ва бихамдихи дип әйтә икән ди, җәннәттә бер агач утыртылыр ди. Субханаллахи бихамдихи. Ә мәчеттән кайтабыз икән, субханаллах бихамдихи, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллах бихамдихи. Аллаһ барча кимчелектән пак һәм барча мактау аңа гына тиешле дип. Җәннәттә агач утыртылыр ди. Астагфируллахил азим ва атубу илейхи. Астагфируллахил азим ва атубу илейхи. Астагфируллахил азим ва атубу илейхи. Барча гөнаһларымнан гафу сорыйм, тәүбә кылам. Шушы зикерне әйтәбез икән, менә диңгез кырыенда көбек бар бит, шуның хәтле күп. Шуның хәтле күп көбек булса да ди, шуның хәтле күп гөнаһым булса да ди, син гөнаһлардан арынырсың, чистарынырсың ди. Әгәр дә чын күңел белән, калептән чыгып шушы сүзләрне аңлап, Үкенеп, гөнаһларыннан гафу сорасаң, әстәгъфирулла, Раббым, кичер дип гөнаһларың турында уйлап, үкенеп, менә шуңа күрә менә бу кайбер мисаллар булды. Ничек без Аллаһны зикр итәбез һәм бүгенге дәрестән нәрсә алабыз? Кичә алганыек, ничек без әҗерсез калабыз, уразабызның әҗерен бетерәбез, ноль. Шулай бит, цифр. Ноль. Бүген алдык, ничек шушы уразаны Гайбәт сөйләмибез, кеше турында сөйләмибез, шулай бит гөнаһ кылмыйбыз. һәм шулардан тыелып, нишлибез? Нәрсәне арттырабыз? Аллаһны данлау, Аллаһны зикер итүне. Шулай эшләсәк, нишлибез? Уразабыз саваплырак булачак. Камилрәк, дәрәҗәлерәк булачак һәм кыямәт көндә әҗерләрен инде күрәчәкбез. Әмма шарт нәрсә? Кеше белән муамәлә дөрес тәртиптә булырга тиеш. Кешене рәнҗетмичә, кеше эшенә кермичә, кешегә золымлык кылмыйча. Аллаһ субхану ва тааля барчабызга да һидаят тәүфик бирсен, шушы уразаларыбызны Аллаһны күп итеп зикер итеп, күбрәк Аллаһны истә тотып, камил уразалар тотып чыгып, раян ишекләреннән җәннәтләргә керергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла астагфирука ва атубу илейк.